Mine şu aytırıp yeşil bilen, kora yeşil jep bilen indi. Tagında motor aytabız, tuğulandırabыздың yaprakna. Tagında açılıp gidiyor olarsın. Mine şu ay kırılap barasın yeme. Gördün mü? Şençip. У меня 4-нче сыйныфка хәтле укытты. Зуранием дә 40 ел буе Кекратау мәктәбендә укытучы булып эшләде. Безнең иебез башка илләрдән аерылып тора, чөнки безнең өйдә гаилә ядкәрләре сакланган. Без хәтта үзебезнең гаилә шәҗәрәбезне чигеп саклыйбыз. Бу безгә Зураниядән һәм Зуратиядән калган иң зур бүләк.